2018 ел республикабыз өчен ничек истә калачак? Уңышларыбыз һәм ялгышларыбыз күпме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Яңа ел алды, һәр кем өчен нәтиҗәләр ясау чырышылай бит. Республикабыз өчен бу ел нинди булды? Менә бераз гына без бәйләмә бирербез һәм һәр берегезгә дә беренче сорауны бирәсем килә. Бу елның иң мөһим вакыйгалары дип сез кайсын исәплисез? Рафик әфәнде. Менә мин өлкәләп карасак, иң беренче чиратта сәясәт өлкәсендә быел инде ул Россиянең президентын сайлау елы булды март айында. Социаль өлкәгә килсәк, менә ул пенсия реформасы булды. Милли өлкәгә килсәк, ул менә милли телләр буенча сәясәтне үзгәртү, әлбәттә, уңай тискәре яклар хакында сүз булыр әле бүген. Әмма халыкара мөнәсәбәтләргә килсәк, Россия үз йөзен саклап кала алды бүгенге көндә. Без аны менә Сирия мисалында ачык күрәбез. Менә бүтән шушы вакыйгалар арасында Татарстанның ролен карасак, Татарстан инде ул гадәттәгечә, ул төрле штормнар булса да, инде төрле яктан әле бүген менә үзенең позициясын, Россиядә үзенең флагман буларак позициясын саклап килә ала. 2018 ел уңышларга бай булдымы, Тахир абый? Каршылыклы ел булдымы? Сез нинди нәтиҗә бирә аласыз? Мин беренче әйтәм, шуннан да бу ел киренке, каршылыклы һәм бик кызык елларның берсе дип әйтәм. Иң беренче мин экология өлкәсенә керәм. Безнең комитетның экология эшен алып бара һәм бу елны без беренче мәртәбә Россия Дәүләт Думасының депутатлары белән һәм шушындагы ил буенда урнашкан субъектларның башлыклары белән берлектә Татарстан җирлегендә беренче мәртәбә Идел елгасын саклау һәм чистарту буенча зур түгәрәк өстәл оештырдык Дәүләт Думасы белән. Икенчесе әлбәттә президентны сайлау һәм безнең инде менә шушы бөтен дәүләтебезгә билгеле була торган 2024 елга хәтле була торган безнең гомуми шушы ил нигезендә төзелгән 12 проект. Һәм әйтергә кирәк инде, бу ел бит тагын каршылыклы шул яктан булды, бер яктан җәй озын булды, ай ярымга, һәм шушындый шартларда безнең инде кырчылыкта эшләүче белән ял итүченең теләге бер вакытта да уртак була алмый. Инде яңгыр кирәк икән, игенчегә, ял итүчегә, монда кояш кирәк икән, бу ел алар каршылыклы булды. Бу ел ял итүчеләргә җәй бермә-бер озын булды. Шушы авыр шартларның булуына карамастан, безнең игенчеләребез, авыл хезмәткәрләре бик матур итеп эшләделәр. Тулы күләмдә икмәк белән дә калган продуктлар белән тәэмин итә алдылар. Аларга бик зур рәхмәт. Менә мин кыска гына әйткәндә, шушы минем өчен бик мөһим булган шушы юнәлешләрне билгеләп узырым. Без әле аларга аерым-аерымда туктап узарга тырышырбыз. Ленар әфәнде, бу елның төп вакыйгасы дип сез нинди вакыйганы атай аласыз? Әлбәттә, сәяси яктан инде бу менә әйтеп үткәнчә Россиянең президентын сайлау. Һәм шуңа карап инде икътисади яктан да күп кенә яңа форматлы шундый яңа үзгәрешләр барлыкка килә. Аерым алганда менә майские указы дип әйтәбез. Аның эчендә менә бөтенләй икенче төрле караш киләсе 4-5 елга икътисадны менә нинди рәвештә экспорт булсынмы, юллар сыйфаты булсынмы, халыкның теге тормыш озынлыгы булсынмы, һәм ул икътисади әйберләр, алар бөтенесе дә шушы сайлаудан чыккан икътисади якка әйләнеп килә торган әйберләр. Шулай ук бу ел инде икътисади яктан пенсия реформасы бик шундый зур стресс буларак та, аннан соң шундый тест буларак та үткән әйбер. Шулай ук алым-салымнар үзгәрү, ул үз менә киләсе еллар өчен яңа шартлар тудыра торган әйбер. Алар менә икътисади яктан мин шундый мәгънәле
Үзара саулам, үз мәшгульлек хакында шулай әле бүген сөйләшеп китәргә тырышырбыз. Разил абый, бу елда иң зур сынаулар дип кайсыларын атар идегез? Һәр елда сынауларга бай була инде, әлбәттә, ул безне ныгыта гына. 2018 ел билгеле минем өчен генә түгел, республика өчен дә, халкыбыз өчен дә бик тә катлаулы ел булды саныйм мин. Бигрәк тә катлаулы булды тел вазгыять тирәсендә, тел проблемасы тирәсендә. Бу мәсьәләләр тулысынча бүген дә хәл ителеп бетерелмәгән. Ләкин без артка карап түгел, алга карап эшләргә тиешбез. Минемчә, бу яктан караганда безнең әле эшләшләребез бик күп. Аннан соң 2018 ел президентыбыз фәрманы белән Толстой елы, Мәрҗани ел дип игълан ителгән иде. Менә бу бөек затларга багышлап бик күп чаралар, конференциялар, очрашулар үткәрелде, телевизион тапшырулар булды, бик күп булды. Аннан соң бик күп культура, мәдәният объектлар сафка басы. Кореев театры әле генә яңа бинага күчте, менә әле генә 30 еллыгын бәйрәм иттек. Циркка бик зур ремонт ясалды, һәм тагын да ныграк куандырганы Габдулла Тукай музее ниһаять яңарып, яңа экспозициялар белән үзенең тамашачыларын кабул итте. Әгәр саны китсәң, яңа мәктәпләр салынды, яңа балалар бакчалары, алар ремонтланды, яңа мәдәният йортлары гомумән уңышка ирешә алмаган урыннарыбыз да, мәсәлән, тел өлкәсендә булды, әмма ләкин уңышларыбыз да бик күп булды. Юкка барып, юкка кийингәнче барга карап сөйин дигән сүзне әйтәсез. Сез әле монда китабыгызны да алып килгәнсез. Бу сезнең шәхси уңышыгыз бу елда. Мин әле гомуми уңышлар турында, гомуми проблемалар турында әйттем. Билгеле, минем шәхси уңышым дигәннән мин менә ниһаять бер китап чыгардым. Моңа кадәр мин әдәби әсәрләр чыгара идем. Бу юлы мин 28 ел буена Татарстан Дәүләт Советына депутатлык булган чорымда нинди проблемалар күтәргәнбез, нинди мәсьәләләрне хәл иткәнбез, ниләрен хәл итеп бетерә алмаганбыз. Шул хакта менә минем бу халкым алдында, сайлаучыларым алдында хисабым. Монда республиканың соңгы 30 елындагы иң төп вакыйгалар быелгы гына түгел, 18 ел гына түгел, менә соңгы 30 ел эчендәге төп вакыйгалар менә бу китапта урын тапты. Ул минем инде монсы минем куанычым. Бу зур хезмәт шулай ук. Инде хәзер айрым тукталсак, Тахир абый, авыл хуҗалыгында нинди уңышларга ирешә алдык? Инде иген җыю буенча рекордлы ел булмаса да, иписез калмадык. Менә 2019 елга килгәндә ул гомумән нинди бәяләр көтәргә? Без инде ничә мәртәбә җыелыштык, сөт бәһәсе хакында сөйләштек, шулай бит, икмәк бәһәсе хакында. Бинар хадам, шуннан да безнең менә Татарстан Яңа гасыр телекомпаниясында без инде депутатлар белән дә, аннан соң инде эшмәкәрләр белән дә, монда битараф булмаган кешеләр белән сезнең җитәкчелектә очрашабыз, һәм бу безнең халкыбыз белән аралашырга күпмедер дәрәҗәдә мөмкинлек бирә. Шуннан да минем беренче шунысын әйтеп үтәсем киләдер, менә каршылыклы еллар һәр вакытта да шулай бара. Бигрәк тә 2017 елны күп итеп икмәк алдык. Бер уйлаганда инде без үзебезнең киләчәгебезне тагын ныгытырга зур чыганаклар бар сыманы. Ул елны безнең икмәк сату бәясе, аның җитештерү бәясе белән тәңгәл булды. Шуның өчен бу безне әлбәттә сөендермәде. Һәм инде икенчесе гел көтмәгәндә безнең авыл хезмәткәрләре өчен, авылда яшәүчеләр өчен сөт бәясе бермә-бер төште. Миллиардлаган акчалар югалды. Менә бу чиракта. Һәм шул ук вакытны безнең инде сатып ала торган инде менә бу ягулыклар, техникалар, алар берсидән карап эшсезланмады. Менә шушындый каршылыклы дип әйтәм мин. Һәм катлаулы заманда вазгыятьтә безнең әгәр дә президентыбыз һәм безнең парламент ярдәмендә булышмасалар, авыл хуҗалыгы министрлыгы белән берлектә бермә-бер авыр булыр иде. Һәм әйтергә кирәк, менә быел узып бара торган 2018 ел ул күпмедер дәрәҗәдә 2010 елга да ошаган иде. Бигрәк тә менә 20-25 районда безнең шундый кырлык булды. Ул елны без 1 миллион тонна да икмәк җыйып ала алмадык. Быел безнең инде менә бөтенсен караган чиракта 3 миллион 800, һәм менә шушы чорда 1-7-8 ел эчендә безнең авылда эшләүчеләр, авыл хуҗалыгы министрлыгы фән белән берлектә күп кенә үзләренең менә шушы осталыкларын, һөнәри осталыкларын ныгытып, табигатька каршы һәм җайлаша алу мөмкинлекләре барлыкка килде. Мин шулай ук тагын нәрсәгә игътибар бирәсем килә. Безнең бит бүгенге көнне авыл бер картая. Телибезме, юкмы, авыл картая. Һәм менә бу өлкәдә елның менә 2 шушы безнең яз һәм безнең көз безнең парламент җитәкчесе Фәрит Хәйруллов җитәкчелегендә безнең авыл хуҗалыгында эшләүчеләр белән, авыл җирлегендә эшләүче җитәкчеләр белән, аннан соң инде район җитәкчеләре белән берлектә күп мәсьәләләрне уртага салып сөйләшәбез. Менә шуларның бу инде кабул ителгән закон, шәхси хуҗалыкларны
үстерү буенча, менә соңгы елларда кооперация буенча бик зур эшләр алып барыла. Һәм әйтергә кирәк, менә бу өлкәдә без инде үзебезнең товарларыбыз белән кибетләргә дә керә башладык. Миңа калса, менә бу чиракта безнең инде күпмедер дәрәҗәдә авылны саклау өчен менә бу этәргечләр алар әлбәттә киләчәктә тагын да үзен үстерүен таләп итә. Минем инде теләгем, үземнең әгәр дә шәхсән шулай дип уйлыйм, авыл башына кергән чиракта, менә авылдагы олы кешегә караганда яшь кешенең күбрәк булуы, авылны яшәртү һәм аңа көч бирү өчен, әлбәттә без Разил әфәнде белән, Разил белән дә сөйләшәбез. Бу мәсьәләләрне biz инде Разил белән инде берникадәр серне ачсак та буладыр. Менә без инде февраль-март атларында, шулай айларында җыелып, менә мондагы битараф булмаган кешеләр белән, депутатларыбыз белән, аннан соң төрле менә оешмалар белән берлектә бу мәсьәләне уртага салып, президентыбыз һәрвакыт бу мәсьәләләргә уңай килә. Менә шушындай безнең уй фикерләр белән яшибез. Бу шулай бик мөһим. Финанс министрлыгы мәгълүматларына караганда, ел йомгаклары буенча республика бюджетына 228,5 миллиард сум керәчәк, ә җирле бюджетка 44,5 миллиард сум. Менә икътисади яктан карасак, Илнар әфәнде, безнең республикабызның мактанырлык уңышлары күпме, җитәрлекме, күпме без булдыра алыр идек тагын? Ничек бәялисез? Әлбәттә, менә ахыргы 5-6-10 ел тирәсендә без чынлап та Татарстан буларак икътисади яктан бүтән регионнар белән чагыштырганда гел алда бара торган регион һәм Россия эчендә генә түгел, гомумән чит ил базарларында да Татарстан әлбәттә үзе турында бик күп күрсәтә, сөйли. Әле менә әйтеп үтәс килә, икътисади булса да, менә безнең бит әле бу ел футбол чемпионаты булып узды. Инде ул чынлап та зур фестиваль буларак, аның икенче ягы бар. Ул менә Россиянең гомумән имиджен, аннан соң Татарстанның, менә Казанның без инде 6 июнь монда үткәргән шәһәр. Без менә күп йөрергә туры килә чит илләргә, кая барсак та, менә чемпионат мира беләсезме? Беләм. Казанны карадымы? Карадым. Шуннан без Татарстан, менә шулай дип шундый теге ассоциативный ряд белән китә торган сүзләр һәм менә бүгенге көндә әлбәттә ул булсын особый зона безнең, булсын индустриаль парклар, бүтән шартлар, алар әлбәттә бизнес өчен һәм икътисадны үстерү өчен ясалган әйберләр. Аларның эффективностьлыгы өстендә президентыбыз үзе һәм аның бөтен командасы эшлиләр. Һәм ике көндә генә нәтиҗә бирә торган эшләр түгел, шулай бит. Әйдәгез әле икътисад хакында сөйләшүбезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан инде без икътисад хакында сөйләшә башладык. Нинди уңышларга ирештек, нәрсәләр эшләнелде. Рәхмәт итегез. Бу ел әле шулай гына әйтеп үтәргә кирәк. ТОСЭР дигән шундый территория опережающего социально-экономического развития дигән формат, ул зона безнең инде безнең ничә районыбыз ул статуска лаеклы булды. Россиядәге бүтән регионнарга карасан без әлбәттә беренче урында. Шул ук Ярчаллы, Чистополь, аннан соң Зеленодольск һәм бүтән шәһәрләр инде менә 5-кә якын безнең ТОСЭР бүгенге көндә. Алар һәрберсе Нижнекамскида, алар бөтенесе үсәләр, күтәреләләр һәм шушы яңа формат белән кулланучы Татарстан буларак шушы яңа шартларга нигезләнеп бүтән илләрдәнме, бүтән регионнардан бизнесны шушында китереп Татарстанны әлбәттә икътисадын үстерә торган шушы шартлар һәм инде безнең әлбәттә моңарчык булган еллардан теге салынып килгән нигез булып килгән әйберләр дә үз нәтиҗәләрен әлбәттә бирәләр. Шуңа күрә гомумән теге Россия буенча экономик үсеше бераз түбәнрәк булса, Татарстан ул нәтиҗәдән бераз булса да әле өстенрәк бара. Шуңа күрә менә элек эшләнелгәннәр һәм хәзерге киләчәккә төзелеп килә торганлар әйберләр, алар әлбәттә бөтенесе дә икътисадның үсәргә мөмкинчелеген, потенциалын бүгенге көндә билгелиләр.
Нәкъ менә шушы мизгелдә пенсия реформасы хакында сөйләшәсе килә, чөнки икътисад белән бу бермә-бер бәйләнгән. Рафа әфәнде, менә шушы пенсия реформасы хакында сүзләр чыгу белән бик күп фикерләр ишетелде, каршылыклы фикерләр ишетелде. Сез үзегез ничек бәялисез моны? Кемдер моны артка атлау дип исәпли, кайберәүләр алга барыш дип. Сез ничек бәялисез? Чыннан да ул бик катлаулы, каршылыклы проблема инде, ул бездә генә түгел, бөтен дөньяда узган реформалар инде ул. Бөтен дөнья узды, хәзер бездә ул реформага килеп җиттек. Мөгаен ул реформаны уздырырга кирәк булгандыр. Шуңа күрә дә бүген менә пенсия реформасы ничек карау дигән ноктадан алга китәргә кирәк. Ул узды. Һәм җәмгыять әлбәттә бу мәсьәләгә шактый каршылыклы булса, ул шактый тыныч узды дип әйтергә була. Чыннан да инде көтелгән иде, бәлки протест настроениялар шактый кайнап китәр дип, алар булмады. Ни өчен дигән сорауга менә җавап бирергә мөмкин. Җәмгыять хәзер дәүләттән менә шушы өлкәдә үзгәрешләр көтә. Һәм чыннан да ул бүгенге көндә менә мин пенсия реформасын ул дәүләт өчен зур сынау дип саныйм. Чөнки инде безгә җиткерделәр, ансыз булмый, реформаларсыз булмый, үзгәрешләрсез булмый дип әйттеләр. Шулай бит. Әлбәттә, шуңа күрә хәзер бүгенге көндә инде пенсияларны күтәрү, аннары эшләүче пенсионерларның менә социаль башка проблемаларын хәл итү. Шуңа күрә ул проблема ул хәл ителде дип әйтмәс идем мин. Ул карар кабул ителде, хәзер менә инде дәүләт ул проблеманы хәл итү юлларын эзләргә тиеш. 1-2 елдан ул барыбер килеп чыга, чөнки Мәсәлән, кайбер өлкәдә ул, мәсәлән, профессорлар өчен пенсия, мәсәлән, безгә пенсия яшен күтәрү ул уңайдыр, чөнки 60 яшьтән генә китү түгел. Әмма ләкин бит конвейер артында торган кешеләр бар. Алар инде пенсияга чыгу яшен санап торучылар бар. Һәм шуңа күрә дә бу проблема барбыр инде хәл ителеп, җәмгыять тынычланды дип әйтмәс идем. Мин алга таба менә инде хөкүмәт бу мәсьәләне ничек хәл итер, һәм җәмгыятьнең настроениесе шуңа карап үзгәрәчәк. Уңай һәм яки тискәре якка. Шулай ук бик күп сөйләшенгән темаларның берсе, биредә бик күп сөйләштек, Разил әфәнде, тел проблемасы. Без борчылдык, төрле язучылар, шалтыратучылар да безгә бик күп булды. Иманым Камил, сезгә дә шулайдыр. Менә хәзерге бүгенге вазгыятьтә нәрсәләр эшләргә киңәш итәсез? Борчылдык кына түгел, әле һаман да борчылабыз. Әйткәнемчә, бу мәсьәлә тулаем хәл ителеп бетелмәгән. Чөнки тел язмышы ул милләт язмышы. Кайсы гына милләтнең бу дөньядан китәсе килсен икән. Бер милләтнең дә, рус милләте булсын, чуваш булсын, башка татар булсын, берсенең дә юкка чыгасы килми. Кешенең ничек үләсе килмәгән кебек, милләтнең дә үләсе килми. Милләтнең дә яшәсе килә. Милләтнең нәрсә яшәтә? Милләтнең рух яшәтә, гореф-гадәт, йола яшәсә, аның моңнары, җырлары яшәтә, һәм иң беренче чиратта тел яшәтә. Димәк, шуңа күрә без тел тирәсендә бик тә гаугалы бәхәсләрдә катнаштык, әле киләчәктә дә катнашырбыз. Әмма ләкин гаугалы мәсьәләдә катнашып кына сүз сөйләп кенә мәсьәлә хәл ителми. Конкрет гамәлләр кылырга кирәк. Менә бу яктан караганда безнең алга инде хәзер бурычлар куелды. Иң беренче чиратта без үзебезнең милли мәктәпләребезне аякка бастырырга тиешбез. Аларда татар теле укытылырга тиеш. Без моны таләп итәргә тиешбез, әмма ирешергә тиешбез. Без бу яктан караганда инде Россия дәүләт думасына мөрәҗәгатьләр җибәреп торабыз. Россия мәгариф министрлыгына да, Россиянең җитәкчелегенә дә. Алардан бүгенге көндә инде шулай җаваплар да килә. Бүгенге көндә анда федераль мәгариф стандартлары эшләнә. Телләрне укыту буенча, туган телләрне укыту буенча фонд барлыкка килде. Россия президенты фәрманы белән. Булар һәммәсе дә яхшы. Әмма ләкин безгә үзебездә дә монда кулдан килгән эшләр кирәк, үзебезнең республикабызда. Моның өчен нәрсә эшләр кирәк? Иң беренче чиратта безнең милли мәктәпләребез яхшы сыйфатлы булырга тиеш. Анда ата-ана үзенең баласын бергә атлыгып торсын. Әгәр анда укытуның сыйфаты югары була икән, әгәр ул мәктәпләр шул хәтле сыйфатлы биналарда була икән, яңа биналарда, әгәр аларда әйбәт җиһазлар була икән, бассейннар була икән, анда чит телләр укыталар икән татар теле белән беррәттән, нишләп баласын бирмәсен? Менә безгә менә шушындай мәктәпләр булдырырга кирәк. Аннан тагын бер бик мөһим нәрсә кадрлар әзерләү, педагоглар. Бу яктан караганда без бик нык артка чигендек. Безнең заманда педагогика институты, аннары университеты бар иде, алар юк бүгенге көндә. Һәм шуңа күрә менә быел инде беренче мәртәбә Казан федераль университетында 125 педагог әзерләүгә республика бюджетыннан акча бүлеп бирелде.
Алар менә быелдан башлап әзерләнә башланды. Әмма ләкин 125 кенә безнең республика бик аз. Киләсе елга ул тагын да артырга тиеш, шулай арта барырга тиеш. Аннан соң мәгарифне үстерү өчен, алга җибәрү өчен яхшы дәреслекләр кирәк. Яхшы укыту системалары кирәк. Булар турында без уйланабыз. Инде кайбер дәреслектәр барлыкка да килде. Менә Сәлам исемле башлангыч мәктәпләр өчен бик тә кулай булган дәреслек барлыкка килде. Аны һәр җирдә мактыйлар. Хәзер инде 5нче, 6нчы, 7нче, 8нче сыйныфлар өчен ул әзерләнә. Гомумән без хәрәкәттә, әмма ләкин кемдер ниндидер бер оешмаганы хәрәкәттә булырга тиеш түгел. Хөкүмәт кенә дә түгел, хәтта бөтен халык хәрәкәттә булырга тиеш. Халык бераз гына уянды да кебек. Менә мин нәкъ шуны әйтмәкче идем. Менә бу телнең вазгыяте шундый катлаулы булганга күрә, кайбер киртәләр куелганга күрә, безнең халык кинәт уянып киткән шикелле булды. Хәзер инде моңа кадәр милли мәсьәләләр белән шөгыльләнмәгән кешеләр дә үзенең милләтенең язмышы белән кызыксына башладылар. Менә Таһир әфәнденең сүзләре миңа бик ошый, авыл язмышы турында. Авыл язмышы шулай ук милләт язмышы белән турыдан-туры бәйләнгән. Безнең халкыбызның бөтен гореф-гадәтләре, йолалары, теле авылда сакланган. Шуңа күрә безнең менә бу бүген сөйләгән мәсьәләләр бөтенесе бер-берсенә бәйле. Икътисад булсын, сиясәт булсын, авыл хуҗалыгы булсын, булар бөтенесе дә безнең халкыбызны, республикабызны яшәтә торган инде буыннар. Әмма ләкин мин барыбер иң үзәккә куйдым мәгарифне. Әгәр дә мәгариф булмаса, яхшы сыйфатлы укыту булмаса, яхшы белгечләр әзерләмәсәк, авыл хуҗалыгы да алга китмәй, икътисад да алга китмәй, сиясәт да алга китмәй. Шуңа күрә мин төп башына иң уртага мәгарифне куяр идем. Biz шушы өметләрне баглыйбыз, әлбәттә киләсе елга да. Таһир әфәнде, менә без әле әйтеп китмәдек, чүп яндыру заводы буенча без шулай ук биредә җыелыштык, монда килеп үзләренең фикерләрен дә, тәнкыйди фикерләрен дә җиткерделәр. Инде 19нчы елның җәендә төзелә башлаячак чүп яндыру заводы. Менә хәзер халык бер ара бик күп тынгысланып булды. Хәзер тынычландылармы, әллә юкмы? Нинди сорауларга җаваплар әле табылмаган? Монда Венера ханым булай бит. Хөкүмәт һәр вакыт ул инде популяр карарларны кабул итми. Әгәр дә әйтәләр бит Кытайларда, баланы язмышын бетергә теләсә, нәрсә тели, шуны эшләргә рөхсәт бириләр. Менә шул мәсьәләсе буенча без 20-25 елга соңга калдык инде. Безнең шушы тирәләребездә таулар барлыкка килде. Менә сезнең йортыгызда, минем йортымда да, һәр кем менә шунда йортта яшәгән һәрбер кеше 350 килограмм елна чүп барлыкка китерәбез. Казанда, Татарстанда меңнәгән, йөзләгән мең предприятие, алар бөтенесе дә менә була торган продукцияның күпмедер вакыт уза чүпкә әйләнә. Татарстан буенча 10 миллион тонна. Менә бу мәсьәләне әгәр дә без бүгенге көндә ул бик кирәкле, мин тагын шунысына зур рәхмәт әйтәсем килә безнең илебезнең юлбашчысына Путинга. Моңа хәтле менә Россия империясында да, Советлар Союзында да, Россия Федерациясында да бер вакытта да булай комплекслы менә шулай итеп безнең әйләнә тирә мөхитка игътибар биргәне бер юк. Шуның өчен ул бит инде яндыру аның бер өлеше була, калган өлеше. Без телибезме юкмы Россиядә да, аннан соң инде безнең Европада, дөнья күләмендә бу заводлар бар. Һәм аның нәрсәгә килеп чыкканын мин әйтәсем килә. Монда берникадәр безнең хөкүмәт, менә безнең инде даирәләр, министрлыкларын безнең дә җитешмәгәндер. Халыкка бер вакытта да менә дөньяда бушлыкны бүтән әгәр дә син аны дөрес итеп кешегә аңлатмыйсың икән, бүтән каршылыклы булган, бәлки үзенең бер фикере булган кешеләр алар аны тутырдылар. Без аны вакытында кешегә җиткерә алмадык дим. Шуның өчен миңа калса халык аны аңлый. Biz mitinde менә хәзер Нижекамскида янды, аннан Самосыровда качаннан янды, бөтен Казан төтенгә тула. Анда 8000 мәртәбә артыграк кешегә зыян китерә торган әйбер бар. Шуның өчен кирәк, барбер хәлитергә кирәк. Әлбәттә шул ук вакытны чүпләрне аны бүлеп тә җыярга кирәк. Менә булай бөтен әйберне анда яндырга түгел. Шуның өчен безнең программа кабул ителде. Менә безнең инде әгәр дә шулай безнең эш әйбәт барган чиракта 2030 елга без 35% креаторга менә безнең 1,5 миллион 600 тонна елна безнең инде менә ТКО дип әйтәбез. Алар менә чүп калдыклары безнең халык тарафыннан көнкүрештә менә барлыкка килә торганнарның шуның 35% ул булай инде 600-700 меңнән без яңадан икенче мәртәбә оборотка җибәргә тиеш. Мәдәният хакында бераз гына булса да әйтеп китсәк иде, әлбәттә вакытыбыз чикле, шулай да Разилә абый, менә бу елда
Казаныбыз аеруча кайнады. Шулай бит. Көтелгән Сөембикә операсы да булды. Бик күп вакыйгалар булды. Ә сезнең өчен ел вакыйгасы мәдәният өлкәсендә менә кайсы вакыйга булды? Җырсыз, моңсыз халыкны күз алдына китерегез. Андый халык була алмый. Шуңа күрә без менә бу җыр сәнгать өлкәсендә бу ел бик зур чаралар булды дип әйтер идем. Аннары тагын бер бик тә игелекле эшкә тотындык без. Менә музыка язмышы дигәннән, безнең бит Татарстанда телләр турында закон да бар, о законны гамәлгә ашыру буенча дәүләт программасы да бар. Ә музыка өлкәсендә закон да юк, программа да юк. Шуңа күрә без комитетта, без депутатлар, мәдәният министрлыгы белән бергәләп бер концепция эшли башладык. Ул да булса Татарстанда музыка сәнгатен үстерү концепциясе дип. Менә без аның проектын эшләдек инде, аның турында фикер алыштык. Һәм киләчәктә аның дәүләт программасы да булыр дип уйлыйбыз. Һәм менә бу минемчә быелгы елның иң зур вакыйгаларының берсе булачак. Гадәттәгечә киләсе елга бик күп өметләр баглана һәм алар һичшиксез акланыр дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз.